кайнатма. Мен әйтәм, килә Айваз, дим Ильяска. Кемгә? Ильяска. Ильяс миңа яза, диндә ул Ләйлә ди. Әйдә, ничек яшкәндә әзрәк кенә дигәндә, авыр темаларга кирип китте. Тәһарәтеңне алып кил диде. Беренче тапкыр алдан миңа кайгыртып яза. Ләйлә ди, менә шулай булырга мөмкин, алай, ул бит мине белә инде, минем халыкны. Мин кешеләргә нинди сәяси сораулар биргән мөмкинмен. Айваз белән әзрәк кенә андый булырга ярамый дигән намек белән миңа язып ята Ильяс. Нигә шундый синең аңа карата уй фикер тудырасың микән? Ничек шулай уйлыйсың? Трансляция. Без Ильяс белән дин турында ничектер утырып сөйләшкәнне дә хәтерләйм мин. Трансляция менә бүгенге көндә кеше турында фикер уятыр өчен әлеге кешенең социаль җилтәренә кереп, менә болай бер әйләндереп алуда җитә, яисә берәр атна тирәсе, бер көнгә җитми, бер атна тирәсе сторисларын карап барып җитәме? Кайдан эшли? Нинди фикер трансляцияле? Шуннан чыгып фикер уяна да. Шуннан туган Ильяста туган фикер дип уйлыйм. Әзрәк кенә мине алдан әзерләп тора. Ләкин монда да берникадәр мин үземдә дә бар иде мондый фикер. Суфийчылыкка дәгъва кылып суфийчылыкка кирип китмим микән дигән. Кайракатта айрыша менә ураза Рамазан айларында. Менә бу дини контент дип әйтегән димме? Дини контент түгел, үзенә күрә күңел халәте бит инде. Шул күңел халәте трансляцияләгән вакытта ул күп. Һәм кеше карагачтын сине суфийчылык дип атыйм инде мин теге шуңа гына кирип киткән дип әйтик. Һәм карыйсың, шуннан да кешедә шундый фикер уянырга мөмкин. Шуңа менә соңгы елларда хәтта мин чикли башладым, чөнки мин тормыш динне уртага алып барырга, тигез алып барырга тырышам. Бу мен динебездә шулай куша безнең. Шуңа күрә менә шуннан чыккан гына фикер дип шамалый алам. Мин сине бит күп ел беләм. Шуңа күрә дингә кирип киткәнче елларында беләм мин сине яхшы дип хәтерлим. Һәм мин Немәгә? Миндә каушау булырга тиеш монда бу темага. Мин Айвазны беләм. Ләкин мин дә менә үзем белән язганда синең исемеңне, талашып бетмәсәк ярый инде. Хәзрәт, Талашып бетмәсәк ярый инде Айваз белән. Чөнки синең дә халкың белән син әйтә беләсең, туры сүзле син дә. Һәм менә безнең кайсыдыр мизгилләрдә аралашканда туры килмәскә мөмкин безнең фикерләр. Һәм бу кызык булыр дип тә уйлыйм мин, Син үзең нинди уйлар белән килдең менә бүген монда? Мин беренчедән татар телендәге подкастның шушындый даими чыгуы беренчедән куандыра, икенчедән әлдә барамыни бу? Ничек бара әле бу дип уйлап килдем. Килдемгә түгел, гомумән шушы подкастка шундый уйлар белән карап күзәтә торган идем. Чөнки татар телендәге подкастлар чыкмады түгел, чыгарып карадылар. Һәм минем үземнең дә дөресен әйткәндә андый уйлар, идеялар бар иде. Уйлар, идеялар гына түгел, әле подкастлар, гомумән татар телендә генә түгел, рус телендәге подкастлар мейнстрим булганчы ук, мин подкаст дигән төшенчәнең нәрсә икәнлеген белеп, өйрәнеп, шуның гомумән алганда яратам дип әйтергә диссертация яклаган кеше дип. Чөнки үзем радио өлкәсе кеше буларак, миңа менә бу техник яклар ниндидер шул индустрия һәр вакыт кызык, һәм подкаст әле гомумән алганда безнең Көнбатыштан 70нче еллардан бирле мәгълүм бу күренеш дип әйтик инде. Хәзер генә ул видео подкаст булып чыга башлады. Шуңа күрә мин бу подкаст дигән әйберне җаным тәнем белән үз итәм, бик күпләп үзем тыңлыйм, үземнең ниндидер шушы подкастның бер өлеше буласы килә, һәм әйтәм бит килгәндә әле барамыни бу дип ничектер гаҗәпләнеп килдем. Чөнки бу бер зур күрсәткеч. Татар телендәге подкастның ничәнче чыгарылышы? Менә синең белән булганын белмим, ничәнче булыр микән? Бер 20гә якын бар инде. 20гә якын. Бу бит инде зур күрсәткеч. Чыннан да командасы да яхшы җыелды бит инде безнең, шуңа күрә. Бу бер һәм егетләр белән эшләү, ул менә егетләр сүз бирә икән эшлибез дип, алар эшлиләр. Шулай булып чыкты. Күп очракта. Мин бит инде монда килүче генә кеше. Мин киләм дә, бер сәгать утырам да китәм, калган эше бит иң авыры. Ул бит камераларны кую, аларны алып килү, аннан соң тавышын яздыру. Бюджет майтару. Аның иң авыры шулдадыр инде. Акча түләсәң аны чүртеп тә була егетләргә. Ләкин бюджет майтартырга кирәк бит әле. Шуны кайдадыр расларга кирәк, безгә кирәк бу дип. Караулар сезнең анда 1000 генә дигәнне дә шул 1000 кеше караса да аның кыйммәте миллионга дип аңлатасы бар бит әле. Безнең Болгар радиосында бар. Бит Болгар радиосында чыгып бара. Тыңлаучылар да бар. Шуңа күрә ВКонтакте да чыгып. Радионы кынаның бит син әйтә алмыйсың. Менә мин татар радиосында эшләгәндә мин ишетергән идем. Безнең яраткан прием дип әйтгән рекламодательләргә.
Безне миллион кеше тыңлый. Санны үзең әйтәсең. Радиода санап булмый аны. Ләкин бу шундый цифрлы платформалар аның күрсәткече бар. Син кемгә генә организаторгамы, түләүчегәме, спонсорга кемгә күрсәтсәң дә син күрәләр. Шаттырма иптәш. Радиода син әйтә аласың. Шуңа күрә аның үзенең магиясы да бар, үзенең тискәрәге дә бар. Син күпме кирәк шул санны әйтә аласың радио буларак. Ләкин шунысы да мөмкин аңа. Кайнатма. Достlar, барыгызга сәлам. Бу Кайнатма подкасты. Минем исмим Лейла Лерон. Бу подкастны без Болгар радиосы һәм Yummy Music Label белән бергә эшлибез. Подкастка чакырабыз билгеле шәхесләрне, сәләтле шәхесләрне һәм алар белән мин барысы белән күбесе белән таныш. Бүген бездә кунакта Айваз Садыров һәм ул безнең кем буласың син хәзерге вакытта? Менә үзең ничек син билгелисең? Радиолардан киттең бит инде син радиода. Теле алып барыш. Таянуттасы хәзерге вакытта син. Менә ничектер позицияле торган, урын була бит инде позицияле торган. Син мең эш башкара аласың. Безнең һәр вакыт шулай иде. Ләкин сине күреп белә торган, таный торган бер профессияме, бер телелеки радиоканал була, шуның белән позиционерләр диме? Һәр вакытта да кешене. Шуңа күрә теле алып барыш дип әйтәмдер үземне сорасалар. Җайлырак аңлатырга була. Мин әле продакшн белән дә шөгыльләнәм, мин әле язам да, мин әле продюсерлык белән дә шөгыльләнәм. Продюсерлык та ул киң кырлы мәгънәдә бит инде. Продюсер булгач инде йолдызны гына продюсерлыйсың дигән сүз түгел. Продюсерларга булган иде бүгенге көндә шул ук теге цифрлы проектларына шуңа күрә төрле чатырга була. Ләкин кышаңлар исле булсын өчен теле алып барышы. Ярый, яхшы. Кышаңлар. Безнең подкастның гел темалары бар инде, мин аны алдан әзерләп куям. Синең өчен менә шәйнибезме дигән теманы сайладым. Нәрсәгә дигәндә, беренчедән син диндә. Сиңа гайбәт сатырга ярамый. Ләкин мин гайбәт сатырга яратам. Һәм менә без синең белән менә бу темага чишеп алсак, миңа кызык булыр иде. Ничек менә диндәге кеше менә бу теманы дөрес итеп, урап китеп, бәлки урамыйча, чыннан да чын күңелдән аралаша алыр дигән өметтә. Шәйнәмизме дигән әйберне син каян хәтерлисең? Булмас.ру порталы Рузил. Ялгышмасам, аның порталында 2000 ел башларында форумның бер өлеше бар иде шундый. Яны көндә кирип карыйм ул шәйнибезмене. Анда ничептер? Андагы гайбәт, андагы сүз име, бит йолдызлар турында языладыр. Шәкүрләр еллары, шәкүргә барлыкка килгән янда, Айсулар да менә ул вакытта йолдыз иде име, билгеле шәхесләр иде. Һәм алар турында нинди булса да кызыклы яки билгеле булмаган, тикшерелмәгән мәгълүматлар чыгарыла иде. Һәм ул вакыт өчен нәкъ кирәк вакытында чыккан бер мөмкинлек бит ул. Тамашачыга, бигрәк тә интернет аудиторияга, яшьләр аудиториясе, ул актив аудитория. Бүгенге көндә моның белән проблема юк. Бүгенге көндә син шәйнисең килә икән, шул әлеге йолдызыңның аккаунтына керәсең дә, соңгы берәр постны аласың да, соңгысынмы кайсы шуй кем әйтмешли, рәхәтләнеп шәйнисең. Ул вакытта социаль челтәрләр алай киң таралган кебек түгел. ВКонтакте бар иде бугай инде. Ләкин ВКонтакте платформа буларак ул күбрәк шәхси аралашуга корылган кебек иде. Стена бар иде. Стенада бер-беребезгә язадырык. Без хәтерлисеңме андый моментлар бар иде. Рәсемнәр ясый торган икән. Аннан соң Дуровны сүктек. 1 апрельдә Дуровны күрдеңме син Телеграмда соңгы постын? Юк, сезо. Ул бит үзенең стенаны кайтарам язган. Стенаны кайтардым дип язган иде. Стенаны кайтардым дип. Шуңа күрә шул искә төште. Менә шул вакыт өчен ничектер уникаль платформа, әйме? Синең бар, кем әйтмешли, запрос, таләп, кызыксыну, кемнедер бигрәк тә танылган кешене бераз начинә алу, аның турында фикер алырга шуның белән сиңа мәйдан. Башка җирдә юк. Һәм шуның белән уникаль да инде, шуның белән акыллы да инде шу шәйберне тәкъдим иткән Рузил дип саныйм мин. Син анда үзең ләккәнең бар име? Син вакытта шәйнәгәннәр име? Мин койрыгына эләгеп калдым. Мин ул вакытта миңа ничә яшь булган икән. Мин бит әле ул вакытта Казанда да түгел, мин Арчада. Казан гына ярар, Казан белән генә билгеләнми, гомумән алганда нәрсәдер эшләвең. Мин Казан ике төрле мәгънәдә. Мин Казанда түгел. Мин Тусовкада түгел. Ул вакытта әле мин бәлки Арча педагогиканың беренче курслар студентыдыр дип хәтерлим, хәтта 2005 елда укырга кердем мин анда. Әйме? Шул вакытлар бит инде. Шул вакытлар. 8, 9. Һәм мин ничектер анда күзәтүче буларак кына койрыгына гына эләгеп, ничектер эләктерә алмадым иң кайнаган чагын. Ләкин мен койрыгын эләктереп, шаукымын хәтерлим әле. Шаукымын хәтерлим ул вакыттагы менә шул. Әлеге дә баягы Барс Медиа йолдызлары чыга башлаган, күренә башлаган һәм алар дөрес стратегия сайлап үзләренең артистларына аларында шәйнәргә ярый дигән шундый
Кара пиар алар аны аңлап алды. Чөнки моңа кадәр артистлар бит алар ничек бигрәк тә дәүләт филармония өлкәсендә эшләгән артистлар, аларга тел тиштирергә ярамый, алар идеаль, алар нәрсә чыкса, хәтта миңа калса, менә шундый заманнар булганнардыр. Аларның бит әле мөмкинлекләре дә бар. Кемгәдер нәрсә ялгышкан нәрсә чыкса, кемгәдер әйтеп, кемнеңдер аркылы шушы кешене нәрсәдер эшләттереп, кайдадыр язган булсалар алдыртып, шундый моментлар яшен батыр түгел, андый сүзләр бар, әйме? Кемгәдер сүз ошамаган икән, абзыена шалтырада калган. Ә монда менә шушы Барс Медиа җитәкчелеге, продюсерлар әлдәге баягы бу әйбернең яхшы, үз файдаларını яхшы эшләгәнен аңлап, теге ак юл бирделәр. Шулай, менә индустрия, вакыт, шыр җәмгыятьнең таләбе туры килгән вакыт булды ул. Шуңа күрә үсеш алды да инде. Менә хәзер безне бит яшь буыннар да карарга мөмкин. Алар шәйнибезме дигән әйберне белмиләр дә. Һәм аңлатып китәм, менә шундый сайт бар име, ул сайт эченә керәсең, һәм анда ул бер генә вкладка була, инде вкладкага кирип шәйнибезме дигән шундый форум. Һәм һәр кеше үзе кирип, нинди булса да мәгълүмат язарга мөмкин, һәм ул мәгълүматны калган кешеләр электр булып, аралашып, нәрсә өстәп, ниндидер фикерләрен язып, шәйнәп төкерәләр инде бер-берсен. Сораулар, ниндидер сорауына түгел, кемдер фантазияле шунда ул бит уникаль менә бу формат. Анда син шәйнәү генә түгел, юмор белән менә бүгенге көндә мемнар бар бит, әйме? Бүгенге көндә инде һәрбер стильнең аңлатмасы бар. Мем, сорау һәм калганы, ул вакытта менә бөтен стиль укмашып, кемдер көлә, кемдер шаярта, кемдер җитди итә, кемдер алдалый, ул шундый уникаль очрагы иченнән дә. Ну, мин хәтерлим, менә бер мизгел Айсылу әйтә башлады, моны кемдер кайбер билгеле әйберләрне име таныш кешеләр яза кебек тоела миңа ди. Кемгә әйтергә, кем белән сөйләшергә ярый икән аңламый башладым ди. Кемгә ачылып китергә ярый менә хәзерге вакытта дип миңа әйткәнен хәтерлим. Һәм Айсының любой соравына, Айсы турында сорасалар, мин бер төрле генә җавап бирергә ярыйдыр миңа Айсы турында. Цветет и пахнет. Битен бер әйбер әйтергә ярамыйдыр. Мин белмим, бәлки ул кеше миннән алып мәгълүматны, аннан соң шул шәйнибез миңа салырга мөмкин икән. Башта мин ачыктан ачык сөйләп бирдем Айсы турында, аннан соң Айсы бер кешегә бер сүз әйтмә. Чыгып бара чөнки. Каян беләләр? Шундый шәхси әйберләрне аны битен бер кешене мин беләм, Айсылу үзе белә, тагын бер өч кеше бәлки име, но анда чыга. Кем булган әле дә белмибез, кем чыгарган. Зөлфәт Зиннуров булгандыр инде. Бәлки шуннан да монда бит хәзер төрле теориялар чыгарырга була. Бу шәйнибезме чәчәк атсын өчен, анда бит әле кытыртучылар да булырга тиеш. Ниндидер шушы индустрияны яхшы аңлаган, белгән менә бүгенге көндә команда Матурова чыгып алды. Аны кем дип эзләделәр, башларын катырып бетерделәр, шул үз тирәсендә нәрсәдер аңлап яки аңлап җиткермәгән, ниндидер шикле мәгълүматкә аның доступы булган бер кеше бит инде ул, әйме? Монда да шулай. Ниндидер бик якын гына кеше булырга мөмкин ул. Шушы кеше махсус әлеге формат җәелсен өчен, ул анда нидер махсус рәвештә ыргыта, махсус рәвештә син хәтта ул кеше дер дип уйламаска да мөмкинсең. Бәлки ул үзенә күрә шушы кешегә кызыкта булгандыр ул. Менә хәзер уйлап кара, нидер популярлык өчен түгел, ә кәмитлек өчен төрле процесслар җибәргән кешеләр бар. Менә үзләре теге күләгәдә калып, чөнки минем үземнең беренче тапкыр шундый әйбер белән кыланып караган булды, хәзер сирне ачасы килми. Аш инде. Юк, моны ачырга ярамыйдыр әлегә, 40 ел үтмәде. Беләсеңме, бу шуның кадәр Син әйттең дә хәзер кызык инде кешегә дә. Ну әйтми бер өлешен генә. Булай дип әйтик. Политика киреп китте, дипломатия. Башка кеше исеменнән. Башка кеше түгел, уйлап табылган кеше исеменнән бер гамәл башкарылды. Һәм бу үзәк телевидениягә кадәр барып җитте дип әйтергә була. Аның ахыр чиктә бу уйлап табылган персонаж кылган гамәл икән дә белми калдылар. Шуның кадәр әбез бер төркем дип әйтим, өч егет. Шушы үз тирәмдә йөри торган егетләр иҗат белән кызыксынып һәм иҗатка иҗат итеп караучылар. Без моны иҗат итеп карыйбыз. Без моны шушы альтер эго дип әйтик, нидер бер персонаж дип кенә булдырдык, ә моны халык аңлап алды, нидер бер чын персонаж, чын вакыйга, чын дип һәм моны әйтәм бит, гәҗитләргә һәм централь телеканалларга чыгарып сөйләделәр. Ә без көләбез, чөнки бу безнең шундый бер ирония гына, без моны үзебез уйлап тапкан бер вакыйга гына. Димәк, кешене манипуляциягә керткәнсең, манипулировать иткәнсең алар белән. Без андый алдан максат андый түгел иде. Бу шуннан никадәр ерак барып җитәр һәм моңа никадәр ышанырлар икән дип. Хәтерлисезме, бер арачыннан да шундый
булды бит вакыйгалар. Теге пранкерлар дип атарга буладыр инде аларны. Анда төрле өлкәләре бар. Менә мин үз вакытында заманында хәтта Саша Барон Коэн белән бер илһамланып алган идем. Сен беләсеңме проектларын? Аның бит проектлары бик күп. Хәтта менә Барат кинофильмында ул ничек төшергән беләсеңме? Үзен чын репортер итеп тәкъдим итеп төшергән кинофильм ул. Ул шул үзен чын Казакъстаннан килгән, Казакъстан түгел, башка төрле әйтә бугай илен. Ул үзен чын репортер итеп һәм кешенең чын реакциясын. Аның шулай ук солдат булып эшләгән образы да бар. Кеше аны шул образ итеп кабул итә. Хәтта ул ялгышмасам, ул вакытта бушлардан интервьюларда алды ул шушы персонаж аркылы. Ул ничек теге Сергей Огурец мәле Мезенцев. Сергей Мезенцев заманында Сергей Мезенцев, Реутов ТВ, Мезенцев, Владимир Маркони, алар мин шактый илһамланган кеше. Бәлкем дә безнең тыңлаучылар аңлап та үтәрмәскә мөмкиннәр әйме? Ну мин бәсем мин ничек әйтәм, менә мин подкастларны караганда кемдер нәрсәләр сөйли икән, миңа кызык булган кешеләр име? Мин аңламаган фамилияләр чыкса, мин паузага куеп, я тизрәк язып алып. Бу бик яхшы гадәт. Кайберләре бит аңламый һәм кызыксыну, беләсеңме, ике категория кеше бар. Менә син шул категория, мин дә шул категория. Мин нәрсә аңламыйм икән, ләкин контекстка кирип китәм. Һәм миңа кызык, мин аны өйрәнәм, мин аны карыйм һәм мин бәлки бу яктан әле кругозорны үземне арттырам да. Кайбер кеше шушы вакытта аңламый башлый да, һәм аңа кызык түгел була башлый да, ул шушы әйбердән аерыла гына. Әзрәк кенә авыррак була башлый да. Мин бәсем мин Куджи подкастын тыңлыйм. Куджи подкаст менә алар бер кашында аңлатмыйлар. Сөйлиләр дә аңлатмыйлар. Бар тагын берничә подкаст, анда кемдер исемен әйтәләр икән, ул кешенең фотосы чыга. Ялкаулар өчен. Мин андыйны мин яратмыйм. Миңа кирәкми, андый подкастка мин үзем карыйм, табасым килә, миңа кызыксынып китәсе килә. Шуңа күрә менә без син орлашабыз икән, алар әйткән кешеләрнең фамилияләрен белмиләр икән, әзрәк кенә миләрен кушсыннар дигән өметтә. Чөнки бөтен аудиторияны да алу миңа кызык түгел. Минем тренерым глейтедер, работаем только с отличниками. Троечники сами подтянутся. Вот. Шуңа күрә минем менә бу подкаст ул бишлегә укыган кешеләр өчен эшләр я кирип китәләр, я узып китәләр. Шуңа күрә кайгырма буның турында. Юк, мин кайгырмыйм. Мин үзем констатацияләп кенә куйдым. Ләкин теге 1000 кеше дип әйттем бит мин карап баручы. Менә шушы 1000 кешедә инде шәт чыннан да азмы күпме, монда бит без ниндидер гениаль әйберләр сөйләмибез, бар тик шул менә безнең яшьтәге интернет кулланучыларга былай да яхшы таныш әйберләр турында сөйлибез кебек. Әйме? Ләкин менә кайбер татар аудиториясендә аны да аңламаучылар булмау мине гаҗәпсендерә генә дә түгел әле, мине бераз гына борчый да. Чөнки әйтәм бит, менә без әлегә әйткән персонажлар, ул ничектер инде ул интернетның легендалары һәм менә шушы рус телендәге YouTube'ның ниндидер теге каһарманнары дип әйтергә була. Форматлары белән буенча карасаң да, чөнки мин үз заманымда һәм хәзер дә параллель рәвештә моны өйрәнеп барам, тикшерәм, мин кызыксынам. Әйтәм бит, мин менә бу подкаст дөньясында да, подкастларында мин төрлесен тыңлап, төрлесен карап, минем өчен бу үзе бер дөнья, үзе бер галәм. Шушы мәгълүмат кыры, шушы вайб дип әйтик инде, әйме? Һәм шуны аңлаучы кешеләрне тапсам мин сөйләшкәндә, мин инде чыннан да үзем өчен бер сөйләп туймаслык яки аның белән фикерләшеп туймаслык бер шундый шыңгылга килеп ләгән. Минемдә миңа шулай тоела, минем бөтен кешеме орлашам бит инде минем танышларым. Алар менә шундый барса шундый дип уйлыйсы килә минем. Алар Болгар радиосында кем эшләгәнен белергә тиешләр, Татар радиосында кем эшләгәнен, теге Барс Медиада кемнәр, кайсы җырчы Барс Медиадан, кайсы җырчы Барс Медиадан түгел, кайсы Ями Мюзиктан, алар аны аерырга тиеш дигән фикердә. Ләкин кеше белми бит күбесе. Алар менә аермый да. Алар тиеш тә түгел бер яктан. Ләкин без бит ниндидер профессиональ кухня турында сөйләшмибез. Без бар тик әлеге дә баягы мин әйткән сиңа кругозор турында сөйләшәбез. Азмы күпме менә политика белән кызыксынган кеше, мин политика белән кызыксынмыйм. Мин әлбәттә анда хилафланырга мөмкин. Ләкин менә бу гади яшьләр культурасына кагылышлы әйберләрдә син шамаларга тиеш инде барбер дип уйлыйм мин. Син шунда шамаламасаң, белмим инде. Син нинди кыйммәтләр белән яшисең соң алайса? Бу тормышта мәгълүмати кыйммәтләрне әйтәм әле мин. Мәгълүмати кыйммәтләр. Хәзер бик кыйммәтләргә кереп китсәк, узакка сүз китер. Ләкин бу бит менә ничектер үзе сорала кебек. Бу менә син бу тормышта ничектер гади генә кагыйдәләрне белергә тиеш кебек. Менә гади син бит инде тормышта этика кагыйдәләре һәм калган интернеттагы менә бу культураны дип әйтик инде. Аны Ну, хәзерге мәктәп программасы дип әйтик инде без. Хәзерге чорда әйтәләр поп культура диләр, име? Поп культура. Миндә карый мәсәлән,
нәрсәдә ул Рик и Морти дигән мультфильмны карыйм һәм минем танышым ул миңа 10 яшькә аермабыз бар. Һәм анда Рик и Мортида бара ниндидер юмор, и мин карыйм, ул көлми. Мин син көлмисең соң. Нәрсә турында соң? Анда крепкий орешектан бер өзек. Ничә сезонда бу? Кайсын әйтәсең? Соңгы сезонда бу. Мин соңгы сезонда барып җитмәдем әле. Анда крепкий орешекка амаш бара, һәм әйтәләр анда только стекло не разбивайте диләр алар, име? И мин көләм, миңа кызык. Бу аңламый, ничек инде әйтәм? Ул карамаган уже крепкий орешекне, аңлыйсыңмы? Рик и Морти аңа кызык, ләкин кайбер моментларын ул аңламыйча бара. Менә шуңа күрә бүгенге көндә иҗатта бит әле шуңа киң кырлы. Син иҗатны аңлап, иҗатның тәмен тояр өчен дә синеңдер бер минималь база кругозор булырга тиеш. Менә аның бөтен тәмлелеге шунда да. Шунда бүгенге көндә миңа яшь иҗатчылар шунысы белән дә ошый. Син әйткән амажлар, син әйткән индидер теге кайдыр отсылкалар белән, кайдадыр теге. Син шуннан инде канәгатьләнә хуйсы, аны кабул итү хуйсы тагы да куанычлы, чөнки бүгенге көндә менә мин кинофильмны карасам, бер-ике карыйм, аннан соң әле карыйм, аерым обзорларын карап чыгам. Чөнки анысы бер фанатиклар анда сиңа табып бирәләр, шуңа монда моңа әйткән икән, бу мондый кадр, менә мондый актерны чакырган, шуңа күрә менә бу актер килгән дип аңлаталар да, сиңа тагы да кызыграк булып тоела ул кино. Шуңкадәр тәмле, шуңкадәр кабул итәсең сиңаны гади генә кинофильмны караучы кеше буларак түгел. Һәм әйтәм бит, миңа айга бер кинофильм карап, ул кинофильмны өйрәнү кызыграк, кызык өчен генә бер ул кинофильм караганчы. Менә кара, кино дигәннән Байбулатның пасхалкаларын син күргәнсеңдер инде, киносында Едәштә. Пасхалка итеп кабул иткәнме микән яны? Шул Роза әби савалары, ансы да бар, аннан соң уенда уйнап утыралар, Нияз уйнап утыра уен, янда уенда да язылган ие. Татарча сүзләр. Алар мин пасхалка кебек кабул итмәгәнмендер, чөнки җайлы пасхалка ул минем өчен. Бик җайлы пасхалка. Минем өчен пасхалка ул 70-нче дәрәҗәдә булырга тиеш. Аның рәхәте булсын өчен. 1552 сум дигәне сиңа инде кызык түгел. Бу җайлы пасхалка. Ничектер менә өслектә ята бит ул. Ул менә интервьюда төшкәндә артта 2 урындык куйсаң, икенче хәл. Аңлашылды. Шәйни без менә кире кайтасын килсә, әйдә сөйлә миңа, Шәйни без белән хәтердә калган ниндидер менә шундый кызыклы факт. Алар бөтенсе бер тирә иде. Беләсеңме, ул Шәйни без хәзер инде нидер бер эпоха дип әйтсәк тә, бүгенге күзлектән караганда ул арзанлы прием дип саныйм мин. Беләсеңме, менә бүгенге көндә дә уйлый белүче яшьләр, уйлый белүче нидер аудитория өчен менә мондый төр мәгълүмат алышу, ул кринж санала. Килешәсеңме минем белән? Менә уйлап утырам. Янда комментарийларда яшьрәкләр, 14-16 яшьлек кешеләр язалар. Bir яшәсен читтәли. Син кирип карыйсың аның аккаунтына. Теге олы яшьтәге апа-абыйлар, 40-35 яшьлек апа-абалар язалар, сүгәләр, Шәйниләр. Ниндидер яшь бала яза. Нигә сез моны язасың дип кирип карыйсың, чыннан да бер бала инде яклап яза. Аларга әлбәттә әлегә бәлки кринждыр, яки бәлки аларның буыннарына туры килми торган вайбтыр. Ансы булган ки. Мин әйтәсем килә, гомумән менә шул дәрәҗәгә җитеп, шәхесне теге Шәйнәү менә гайбәт дип әйтә, аңлаешлы булсын өчен. Нидер кринж кебек. Бүгенге көндә менә кешене бит төрлечә Шәйнәп дип әйтик, без аны гадиләштерик, ләкин кешене, шәхесне төрлечә анализлап була. Әйдәгез бер анализ дигән сүзне алыйк, бу Шәйнибезме? Бу иң гади примитив кешегә хас кызыксынучанлык яки көнчелек яки нидер чагыштыру белән эшләнгән формат. Чөнки анда бу мондый, теге фәлән мондый, бу фәлән былай иткән микән? Бу иң гади база дип әйтик инде. Кешенең кызыксынуы, менә журналистларда безнең яраткан сүз бар бит, сары яңалык, ул 3 нигездә ята. Беренчесе аның үлем, кеше үлгән яки авырган. Икенчесе ул акча, кем күпме эшләгән, кем күпме урлаган, кем күпме гомумән. Өченчесе ятак. Кем белән йоклаган, кемнең ире, кемнең хатыны. Бу иң база һәм менә массага иң яхшы тәэсир итәргән әйбер. Әгәр дә син күп укыласың теләсәң, күпме акча эшләгән, урлаган язда, кем белән йоклаган язда һәм авырган, үлгән яза, әйме? Менә база. Иң күп лайк җыя торган әйбер без менсә ул кеше үлгәчтен.
Әйе. Шундый шаккатам. Кеше куя үзләренә кадр, мәсәлән, фотога төшеп, ул йолдыз белән мин белән танышыйм, ул китте, янда лайк. Үзенә мин әйтәм инде, теге үлгәннән соң исенә төшерә башлый, кайчан да булса, бер мизгелгә булса да бу кеше белән күрешеп, кулым булса да кыскан бар идем микән дип, чөнки үлгәннән соң ниндидер үзенең бер изге, бер максат итеп, әманәт итеп күрә шушы кеше белән булган бер истәлеген куярга, име? Менә шуңа гына нигезләнеп әйтәм, менә ул вакыттагы шәйни безнең күп темасы шуңа нигезләнгән иде бит инде, әйме? Шушы гади кыйммәтләргә дип әйтик. Һәм шуннан чыгып, бүгенге көн яссылыгыннан караганда, ул вакыттагы мәгълүмат миңа кринж булып тоела. Шулкадәр гади, шулкадәр арзанлы, шулкадәр сары, әйме? Бүгенге көндә ничектер кеше үзен ничектер шәхес итеп саны икән, бу дәрәҗәгә үк төшергә тиеш түгелдер дип уйлыйм. Мин хәзер кайдан чыгып әйтәм, менә ул вакытта бит инде аноним рәвештә башкарыла иде, аноним рәвештә башкарыла. Хәзер күзаллана китер шушы анонимнар, хәзерге вакытта бит хәзер анонимлык, хәзер әле икенче чорга килеп җиттек без. Анонимлыктан киттек. Хәзер һәрбер кеше бренд, һәрбер кеше үзе сөйләүче, һәрбер кеше шәйнәсә дә, кайдадыр башка исем астында түгел, үзенең исеме астында шәйнәсе, үзенең исем астында тәкъдим итәсе килә, үзенең трансляциясе килә. Һәм менә бүгенге көндә нәрсәдер әйтәсең килсә, кемдер турыда, мондый дәрәҗәгә төшеп әйтү, ул кешенең дә кринж. Менә интеллектыңны яисә шәхеслегеңне күрсәтәсең килсә, син шәйнәргә тиеш, ләкин аны шуның кадәр оста һәм шуның кадәр яхшы анализларга тиеш. Менә ахырчыктан дини сорауга да мин сиңа җавап бирәм. Бу ахырчыкта әлеге дә гайбәткә килеп кайтмый, әйләнеп кайта яхшы разбор, яхшы анализ, яхшы бу кешегә яхшы бәяләмәгә. Әмма аны мин гайбәт дип санамыйм. Менә син күптән түгел үзеңнең Telegram каналыңда язган ең барон турында дип әйттең син миңа кичәйме? Син теге баронны анализлаган ең. Сөйләп китер инде ул постың турында. Telegram, Айваз радиосы Telegram каналы турында сүз бара бит инде. Мошаттан файдаланып бул турында да әйтеп узыйк. Мин анда шушы Telegram каналымда үзенә күрә минем кайбер вакыйгаларга, кайбер үземә кагылган көндәлек хәтта очрашкан вакыйгалар һәм бәлки кешеләргә карата фикеремне урнаштырып бару өчен платформа итеп кулланам мин аны бүгенге көндә. Һәм чыннан да Telegram каналлар татар телендә аңкадыр күп түгел. Бигрәк тә аның менә фикер буларак, ниндидер storytelling буларак, ниндидер вакыйганы язучы буларак да Telegram каналлар юк кебек, бик аз кебек тоела миңа. Бар яңалыклар азмы күпме? Нәрсәдер әйме яңалык. Факт буларак кына яңалык, констатация факты. Әле ул теге яңалыкны да менә шулай булган, һәм ахырда ул яңалык безнең битне беләбез. Шул Telegram каналда анда яңалыклар инде бик гади функция. Ул шушы яңалыкларны яхшырап куертып, аңа мәгънә биреп, аны тагы бер кат атомнарга бүлү, ул тагы бер жанр, әйме? Бу уже авторская журналистика. Ә бездә татарда яңалык бар, ансы да әле безнең яңалыклар бар. Дәүләт структураларына кагылучы каналлардан күпчелегендә берничә авторский бар. Алары да агрегаторның кайдандыр алды куйды бирде. Шулаймы? Анда да алар шул просмотрлар артыннан куа. Бар нидер яшьләр вайбындагы нидер бер мем тибындагы каналлар, әйме? Чогу бүлеп татакызы мәсәлән. Кара нидер теге юмор форматында. Әмма теге фикер буларак бик куанган идем мин Альбертның шундый каналы чыгуына. Чөнки ул ничектер теге фикер буларак та көндәлек көнкүрешкә дә һәм яңалыкларга да ниндер аңлатма бирә башлаган иде. Ахырдан карыйм сүрелде. Ахырдан ниндидер көндәлек үзе үк сүгеп йөрүче, үзе үк көлүче, аңбый ярат ул үзен ниндидер бер барон башкалардан бер айрылам дип саный инде. Аны күренә ул тышкы кыяфәтеннән, үзен тотышыннан да һәм аның өчен бар ул үзе һәм үзе белән бер фикерне бүлешә алучы кешеләр, бар бер калганнар. Әйтим, әйме шул калганнарга керә, бөтен артистлар да, блогерлар да һәм алардан көлә. Көлә нәрсәгә? Чөнки нәрсә ашаганны, эшкәнне күрсәткәнгә, тагын нәрсәдер менә шу көндәлек сторислар куеп барганга. Ахырчыктан карыйм, Альберт дусым әйтәм, син дә шул ук инста-блогерга әйләнеп каласың түгелме соң? Чөнки кайдыр агропаркка кереп ит сатып алып йөрисең, кайдадыр аучылыкка барып йөрисең. Әлбәттә ул да бер ниша, ләкин син үзең үк үзеңә маяк итеп куйган шушы форматтан чыктың. Шуңа күрә мин аңа ул турыда ашыктан-ашык яздым. Бу ашыктан-ашык язу нидер теге конфронтация барлыкка килер өчен эшләнгән әйбер түгел. Бу беренче чиратта менә шушы Telegram
аудиториясы Telegram платформасындагы менә бу элемтәне дә булдырыр өчен. Чөнки минем канал шулай ук беренчедән яңарак, мин активлык күрсәтә башлады. Үз вакытында мин анда да теге барымны карап барам, барымны эшләп куйган идем. Бу үзенә күрә менә шундый теге шулай ук әлеге жанрдагы бер алым дип әйтик инде. Әзрәк. Ул аны күрми дә калды бугай инде, ялгышмасам. Ну, җибәрергә кирәк аңа. Бәлки. Бәлки җавап бирерсең. Аңа җавап бирмәде ахырсы. Кызык бит ул, менә чыннан да шундый дизлар язу. Әйе. Дис дип әйтик, үзенә күрә. Ләкин бунда берникадәр дүстенәмә шундый мөнәсәбәттә иде ул. Чөнки мин Альберт белән үзе белән дә бик теге, хәтта уйлап куйган идем, бәлки махсус рәвештә нәрсәләр килеп чыкса да, без аңа белән мөнәсәбәтләр аңа карап бер нәрсә үзгәрми. Шәхес буларак та, кеше буларак та, чөнки мин аның белән таныш, мин аны хөрмәтлим, мин аны беләм, мин аның нәрсә сулап, нәрсә уйлап, дөресрәге теге тормыш кыйммәтләрен аңлыйм. Безнең күп әйберләр төнгәл килә, безнең аерым сөйләшкәндә. Шуңа күрә монда үзенә күрә бераз аудиторияда эшләп алу бар иде кебек. Ләкин гаҗәпсенү минем ихлас иде. Һәм аңлау да бар кебек. Чөнки бу Telegram каналны алып бару, язу, гелниндер инфоповод табып, аны чыгару бик авыр. Ул бит шуннан да янып бетәсең. Башта тотынып аласың, башта сиңа бер кызык, бер синең ничектер тентрендерә. Ләкин кайсыдыр мизгел синең инде йөрәгең бөтенләй камшанмый. Нәрсә булса да инде камшан. Мин әле хәтерлим, минем бар шундый хэштегым мудрости от Лерон дип аталадыр ул. Мин анда язадырым менә бөтенләй кемнедер төрмәгә утыртканнар икән, мин риза булмасам, мин турында язадырым. Каядыр булган икән җир тетрәү, мин турында язам. Бөтенләй бер миңа кызыгый, мин трансляция барадырым. Әйтәдерим миңа. Әйдә аларны җыябыз мәйтәм ди, синең постларыңны тәрҗемә итәсез, мин урысча язам инде. Һәм китап итеп чыгарабыз. Чөнки анда хисләрен, фикерләрен кызык дип әйтәдер. Ләкин ул бер мизгел, мен бер ел яздым да, хәзер кулда тартылмый. Уй юк. Менә уже кайгырмыйсың. Шуңа дик менә уже кайгырудан аргансың, теге уже синең бер нәрсә дә кайгыртмый. Кайгырырга кирәк бит, әзрәк кенә ниндидер теге каршы чыгарга тиешсең син системага. Каршы чыгасы килми уже системага. Языр өчен. Әйе, монысы бер. Автор каналында бу әлбәттә беренчел синең сенс дип әйтик инде. Ул да булса ул синең үзең аша үткәрү, үзеңнән сер ялкынсытырга тиеш. Миңа кызыкмы, миңа кызык түгелме? Ләкин мин үзем шәхси медиа компанияда эшләгән тәҗрибәм булган кеше буларак та, дәүләт структурасында эшләгән кеше буларак та, минем өчен дә тагын аның икенче сенсы бар. Ул да булса мәҗбүрилек һәм даимилек. Нәрсәгә генә дисәң дә, әйме, менә Альбертның да бөтен һәм минем дә кайчандыр бу, чөнки мин төрлечә алып бардым бу каналны. Минем дә Альбертның да һәм күп кенә шушы авторлык каналларын яза башлап, ничектер теге алып барырмын дип уйлап, туктап калуында сәбәбе менә шул. Моңа карамасаң син әгәр дә нидер бер завод, фабрика, конвейер системасына карамаган кебек. Ул иртәме соңмы туктаячак. Әйме иҗат никадәр генә ул ирекләй бер булмасын, ләкин дөнья күләм ахырдан уңышка илткән иҗатның нигезендә тора даимилек, мәҗбүрилек, система. Шуңа күрә бу система ничек булдырыла? Әгәр дә синең чыннан да бу система корылган икән, синең бу акча эшләү усулыңа күпмедер вакытта бу мотивация бирә акча. Әйе. Мотивация һәм синең бу система, бу синең эшкә әйләнә, аңлыйсыңмы? Акча килә, реклама бирүчеләргә каршында синең бар җаваплылык. Бу әйләнеп бара торган процесс. Яисә әгәр дә баштагы чорда булмаса акчаң нидер ясалма мотивациялар булырга тиеш. Ну, аудиториядан ниндидер кайтаваз булса, ул да җитә. Теге лайклар, алай да булалар. Ләкин алар да гарантия түгел. Шуңа күрә монда бер кадәр бу процессны чыннан да индустриягә әйләндерергә кирәк. Булырга тиеш синең продюсерың, булырга тиеш синең нидер бәлки контент менеджерың. Шул очракта гына әйтәм бит. Иҗат итү бүген ардым, бүген язасы килә дип барсаң, бер чыгарылыш, ике чыгарылыш тәмам. Менә без әйткән әлеге дә баягы подкаст. Менә сездә бу подкастыгыз нәрсә өчен бара? Менә безнең сорауга җавап. Димәк, моның нигезендә ниндидер бер көч ята. Күткә тиеп торачак. Әйе, ниндидер бер көч, кемнәр алдында җаваплылык. Бөтен дәүләт эшләре, бөтен коммерция эшләре шуңа корылган бит, индустрия. Голливудта әгәр дә анда инвесторлар һәм ниндидер бер
планнар белән, еллык планнар белән эшләнмәсә, режиссерның кайчан илһамы килә дип көтеп утырсаң, шулай бик тиз сүнер иде. Һәм менә бу юлы мин инде Telegram каналга бераз гына профессиональ яктан карарга булдым. Үзенә күрә минем бер системам бар. Әйме, күзәтү, кую, карау һәм читтән нидер тәэсир системасы бар. Бар минем планым. Күпмә кадәр бар, ләкин менә карап барасым килә. Син менә барон кебек уйлыйсыңмы? Менә бар шундый минем фикердәшләрем һәм бар калган халык дигән шинең бармы? Шундый фикер Беләсеңме, минем бәлки бер минусымдадыр. Мин сиңа алда әйткән коммерция структурасында эшләгәнлектән, клиенттан, тамашачыдан башлап стратегия, аудитория нәрсә көтә, син шуны аудиториядан чыгып эшләргә өйрәнгән. Аңлыйсыңмы? Безнең менә продукт буларак, без Татарадиосы шулыгаймы, яисә концертлар вакытында, моның бар зур бер, әйтәм бит, тискәрелеге, монда иҗат белән син иҗат яки фикерең белән кайракатта каршы килергә тиеш буласың. Теге син карыйсың кешегә нәрсә, кеше нәрсә укый, нәрсә карый, нәрсә кызык, һәм шуннан чыгып продукт яки хәтта фикер тудырасың. Сөйләргә тиешле фикереңне шуннан тудырасың. Чөнки мин хәзер үзем генә сөйлисе килгән яки үзем генә әйтәсе килгән әйберне хәзер яза башласам, сөйли башласам, аларны саны бермә-бер кимәячәк. Аңлыйсыңмы? Мин менә бу коммерция структурасының таләпләре белән ничектер теге сиңгәнлектән миңа аның бер уңай ягы бар. Ләкин икенче яктан әйтәм бит, мин ничек бер алтын урталыкны табырга тырышам кебек. Менә шушы авторлыгым да калсын, минлегем дә калсын, мин үзем исемем калсын дип, фикерем калсын дип тырышам. Һәм әйтәм бит, менә шушы аудиторияның ашаган мәгълүматны да бирәсез. Ашаган дип әйтәм инде. Әйе. Бuna мәгълүмат кенә түгел, бу гомумән алганда нидер продукт буларак әйтик без аны, әйме? Мин хәзер мәгълүмат Telegram каналларына түгел, гомумән үземнең хәтта образым, үземнең контент, үземнең социаль челтәрдәге контент, әйтәсе килгән сүзем, шаяруым, сценарийлар язабыз дидем бит, әйме? Концертларга. Мин аңлыйм, халыкка нәрсә кирәк, һәм шуннан мин үземә таптым да кебек әзрәк кенә аңа дөрес бер рецепт. Шушы аз гына өстенрәк, шушы алар теләгәннән аз гына өстенрәк бирсәң, ничектер теге бераз гына компромисска да килгән кебек. Беренчедән син үзең теләмәгән әйберне эшләмисең кебек. Чөнки син үзең авторлыгыңда. Икенчедән әзрәк өстендә чыга аласың кебек бу фонда. Чөнки халык, менә халык дип әйтмәй, әйдәгез белән масса дип әйтик, масса күләм, дөнья күләм нидер бер фикерне каласак, бар бит инде менә бер база. Шушы базадан üstün fikirlesen, seni bir öde anlamay, sen bu dünya kişisi değil, hem kalgаны. Şuşundan az gına bir kalıp az gına, şak gına üstün fikir yasasan, sen nişiktir, şul gadilik kalan da, az gına üstünlük de var, gadilik de var. Әйе, sen aynı bir türlü hürmet, hem tegi nedir bir aklı yesi gibi qaray başlar. Bu nedir tegi? Шуңа күрә мен шушындадыр бәлки аның алтын урталыгы дип үзем белән килешкән кебек булдым. Әйтәм бит, чөнки үзем генә сөйлисе килгәнне сөйләсәм, үзем генә белгән телдә сөйләшсәм, Юнда кеше җыелачак, ләкин барыбер әзиндә ишелгән. Әле татар телендә, әле шунысы да бар бит әле. Мин бит әле үзем өчен нидер бер изге бер принцибым бар. Татар телендә булырга тиеш. Ничектер минем контент, минем фикер, минем сүз, минем эшләгән менә бу. Әнә шулай сорау бар минем сиңа. Dinde bitimi, dinden şeptir, Arap tilini öğrenirge kireyimi, İslam dininde indi. Tuğan tilini biliu mecburi түгел. Түгел. Niye şulay? Benim şu kadar aşığım şiğa, hazırgi kızlar, yigitler, ne kamu dinge kileler, alar şişeler dua deyip. Dua deyip etmeyler. Ağdiyef demeye kişi, sabır deyip silemeyiz, sabır deyip sileşem. Iştığız mısın mıydım, anım bir sözü var, totarşı sözleri var, sabır, dua. Siz koya, şu kadar men dinge kirip gittim de, hazır Arap şiğine sileşem deyip yürüysiz. Anında uzun şeyligi var, eğer sen şulay sileşe, min her vakit aytam. Eğer de sen yaxşı, yarar, sen bu pozisiyonu söyledin, min hazır bütün terminologiyani Arap tilindagini sileşem. Lakin sen aydalı iptaş anda jaylı yol izlemeli. Sen eğer de şunday akıllı икәнсең, sen başta bütün Arap tilini tulayım öğren, dinni tulayım öğren, bütün kültürünü tulayım öğren, ondan soң kıstır. Abulay sen üstlükte yatқан tigi jaylığında terminologiyani öğrenip aldың da hazır, әйме? Итигib йөрисең. Һәм кыстырып йөрисең. Диндә дә шулай бар тиги. Дингә яңа киләләр дә кешеләр сине тиги иң üstlükte яткан һәм тиги популистик дип әйтик инде тиги фикерләрне һәм гамәлләрне кыла башлыйлар да. Başkalarına öğretip, başkalarını hatta nedir gayiplep iri başlıyorlar.
Бар ул. Юк, Бөтен җирдә, ул бөтен диндә генә җирдә, түгел. бөтен Мин җирдә. әйтәм бит, мин ит ашамаган елларда, беренче елларны ит ашамаган еллар булган иде. Мин бер бирелеп фанатик булып йөрисең дә инде ик кешеләр әйтсен, ашагыз мәетләрне дип йөридер мин. Андый моментта булган. Әйе. Ул менә бәлки әле генә басып килгән кешеләрнең менә дингә шундый моментлары бардыр дип аңлыйм инде мин. Кемне хәзер? Һәм менә Аларның бу күстәсе килә мин диндә. Сүздә юк. Һәм менә моның белән кулланалар бит инде кайбер кара көчләр дип әйтик. Менә безнең диндә иң зур проблема экстремистик, радикал исламга ничек кирип китәләр? Анда кирип китәләр менә яңа гына аяк баскан һәм аларның менә шушы әлегә таләбе бар, өйрәнү һәм тиз өйрәнү, тиз мен әйтәм инде Аллаһ рәхмәтеннән тизрәк ирешү. Нидер озаклап, нидер бер юллар аша гыйлемнәрне өйрәнү түгел, тизрәк ысулы бармы дип. Кемдер килә дә әйтә, бар, әйдә менә шундый юл сайла. Бездә җайлырак ул юл дип. Дигәләр шушы юлга кирип киттеләр, шуны теге экстремистик юлга. Чөнки алар уйлавынча, моны тизрәк юл бит, тизрәк ничектер теге хәзер үк результат бирә торган юл кебек тоела башлый. Мин һәрвакыт әйтәм, теләсә кайсы өлкә булсын, син башкаларны өйрәтер өчен, гаепләр өчен һәм нәрсәләр эшләр өчен шушы юлны үтеп, әле син шушы юл үткән саен үзеңнең юлның башында никадәр хаталанганыңны аңлыйсың. Фикереңнең никадәр дөрес булмаганын аңлыйсың. Һәм тел буенча диндә диннең үзендә тел белән бүленеш юк. Менә диннең үзендә, чөнки аның хикмәте дә бар бит. Берләштерергә, хикмәте шунда, намаз бер төрле укыла, дуга бер төрле кылына, дуга дип инде намаз, Коръән бер төрле укыла, монда менә бер сенс, шул кыйбла бер якка каралган дигән кебек. Ләкин шул ук Аллаһ Тәгалә кешене әгәр дә кавымнар белән яраткан икән, шул Коръәндә әйтә, кавымнар белән яраттым. Әгәр дә синең нидер милли атрибут телдән башлап һәм калган традициялар белән бар икән, димәк, моның да үз хикмәте бар. Монда да бер никадәр бу палитра ул кешенең яшәешенә, уйлавына, җирдәге изенә тәэсир ясый торган әйберләр бу. Шуңа күрә менә монда да мин һәрвакыт әйтәм, алтын урталык. Мин әгәр дә татар булып туганмын икән, үземнең телдә сөйләшә алам, эшләп алуым әле бирелгән икән миңа, шуңа өстәп тиеш дип саныйм. Чөнки миннән тыш башка телләрдә яза алырлык, фикерле алырлык калган кешеләр меңләгән, миллионлаган, менә шул ук. Мин әйтмим үземнең нидер фикер буенча, нидер бик зур кыйммәткә ия булган әйберләр чыгарам мин дип әйтәм теге фикер буенча. Бары тик мин уйлыйм, менә татар телендә бу әйберне эшли алам икән, нигә эшләмәскә? Чөнки рус телендә син шуңа күрә сайладың инде син Telegram каналын татар телендә алып бару. Ну, социаль челтәрдә. Әле монда конкуренция дигән сүз дә бар бит. Анысын аңларга кирәк. Анда конкуренция юк. Минем кебекләр миллионлаган. Татарда әлбәттә мин аудитория шикле, ләкин миңа ничектер рәхәтрәк тә шушы аудитория киңлекләрендә язу иҗат итү дип әйтик. Мин барганым бер укуга, анда подкастларны ничек төшерергә кирәк икәнен, ничек аны популярлаштыра торган укуга барганым. Һәм мин күрсәттем подкастлар безнең егетләр белән төшергән инде. Сыйфатлы, супер яхшы татар телендә генә ди. Син моны Ильяска да сөйләгәнең бугаймы? Әйе, Ильяска сөйләдем моны. Урыс теленә күчеп, чөнки менә безнең темалар шундый кызыклы, мин моны тыңлар идем урыс телендә булса дип. Чөнки менә хәзерге вакытта искусственный интеллект инде бар безнең, ул аны үзе бүлә ала, монтажлый ала, кичкенә кыска видеолар ясый ала. Татар телендә булганда без аны эшләмибез, безгә кул белән эшләргә кирәк. Шуңа күрә безнең чыкмый да кыска видеолар. Чөнки аны я мин эшләргә тиеш, я егетләр, безнең вакыт җитми. Шуңа күрә ул моменты юк. Калган кем подкастлар эшли, алар җибәрәләр да теге ясалма фәһемгә. Уларга кисеп бирә, субтитрларны үзе куя. Бик уңайлы. Алар чарып кына утыралар ул кыска видеоларны. Безнең андый эшләргә кешебез дә юк, безнең вакытыбыз юк. Шуңа күрә шундый минусы да бар. Һәм татар телендә тагын түшәм. Чөнки менә чыннан да YouTube'та утыручы татар кешесе, татар контентын ашый торган, ниме? Алар әлегә аз. Ләкин карасаң, мәсәлән, Әбри Хәбринең подкастларын анда ул популяррак, нәтке, Уразовларны чакырасың да инде бәлки име? Менә шул әлеге дә баягыз безнең сөйләшүнең башына әйләнеп киттем. Шәйни безнең сөйләштек бит. Менә ул карыйсың анда 100 меңлек караулары булган видеолар бар анда. Ләкин аның нигезендә менә без әйткән әйберләр анда кем белән аерылган, шушы кызыксындыра. Ләкин бу инде начар түгел, димәк, шушына урыс YouTube'да
бүгін генә менә шушындый нидер теге яңа галәм булып формалашмады, әйме? Аның да башта мемнардан, видеолардан башланган. Ул этләрдән, псиләрдән, аннан соң төрле ул инде бүгенге көндә шундый дәрәҗәгә җитте, әйме? Теге анда аерым шуннан да бер канал, аерым бик тар бер теманы, нишаны гына сөйләшеп, үз нишасы өчен, аудитория өчен генә булдырып бер контент эшли. Һәм азмы күпме менә шушы YouTube культурасын видео кабул итү интернетта шушы форматны кабул итү культурасы бар дигән сүз. Алга таба инде өмет бар, өмет бар. Башка төрле формалар, башка төрле форматлар, фикернең башка дәрәҗәсе күрсәтә торган формаларны да карый башларлар дигән. Чөнки менә син әйтәсең бит, нишләп рус телендә түгел дип. Әйе. Син уникальлыгы нәрсәдә алайса? Рус теле аудитория, рус теле подкастка да килеп әйтергә була. Менә әйтик, мәсәлән, физика турындагы бер килә подкаст алып бара, 102 кеше карый. Физикларны әйтик, мәсәлән, андаймы? Киләсен әйтә. Әнигә рус эстрадасы турында түгел дип әйтергә була. Аларга физиканы күбрәк карар. Кеше карамаячак дип, әйе. Шуның кебек аналогия монда. Безнең тел әлегә уникальлык булып тора. Мин әле шунсына да борчылам. Безнең теге яки продуктны татар теле итеп, татар телендә эшләү әлегә ул УТП булып тора, уникальлык булып тора. Әйе. Ә ул нигездә, идеалда булырга тиеш уникальлык түгел, норма. Әйме? Теге миңа килә, син татарча матур сөйләшәсең. Мин әйтәм, татарча матур сөйләшү ул минем базовый функция. Мин әйтәм, татарча әгәрдә мин тагы да нәфис бер продукт тудырсам, яки сертификат тудырсам, бу икенче мәсьәлә. Чөнки каян чыгып әйтәм, бер иптәш белән без басып сөйләшеп торабыз татар телендә. Көндәлек темага индер, ширатта. Әйе. Бер бабам килеп безгә сокланып тора. Мин әйтәм, без бары үзебезнең индер теге көндәлек проблемалардан сөйләшәбез. Ярый, без сөйләшсәк, ниндидер бер бөек фәлсәфә. Менә монда безнең мактыйлар дигез фәлсәфәчеләр дип. Ләкин мине татар телендә сөйләшкәнне мактау ул мин ике аякта йөргәнгә мактаган кебек килеп чыга. Мин бит берәү дә миңа килеп әйтми, син ике аякта йөрсең. Син сулыйсың дип әйткән. Әйе. Шуңа күрә әлегә нигәдер менә һәм шуннан чыгып, беләсеңме, нидер комплекстадыр инде ул. Бик күп иҗатчылар, интернет әһелләре һәр вакытта татар дигән әйберне кыстыралар. Сиңа гына? Без менә егетләр белән эшләгән идек бит, YouTube татарчики дигән безнең булган иде. Һәрбер атамага татарчики слушают музыку, татарчики обсуждают, потому что язмасаң просмотрлар юк. Татарчики дип куясың икән, китә анда. Рәхәтләнеп анда уже кеше карый башлый. Чөнки ул уникальлык булып тоела. Әйе, беренче татарча нәрсә анда, менә хәтта беренче татарча подкаст, беренче татарча нәрсә. Ну, рус телендә бөтенсе на русском языке дип куя башласа бит инде гаҗәпсендер иде. Син беләсеңме, мин бит танылдым Казанда. Мин бит Айсуны беләләр, әтине беләләр, ә мине белмиләр, бер кеше дә белмидер. Яши Лейплерон там бер кызы бар, фәлән смәтен. Мин 7 көн буе татарча сөйләштем. Бер тапкыр шундый видеолар төшереп, кибетчеләр белән татарча сөйләштем. Үземнең аккаунтымда эксперимент ясадым һәм мине радиога, телевидениега, бөтен гәҗитләргә интервьюга чакырдылар. Мин әйтәм, татар телендә сөйләшкән өчен мине бөтен җиргә тыгып чыктылар. Шундый гади һәм арзанлы алым икән. Әйе. Билгеле буласың кисә татарча сөйләш, бетте. Шул Казанда. Шулай ук, менә Поле чудеска түбәтәен киеп булай бассаң, син татар герое. Әйе. Әйме, син нидер дөнья күләм Загитова татар кызы, татарча сөйләшми. Ну, уже без аны күтәреп, сакланып, иң яхшы татар, менә миңа булган конкурста лучшая татарка года. Мин җиңелдем әлбәттә. Кем ул Лейла Лерон? Мин кем икәнен дә белмиләр. Загитова ул канал, беренче каналда булган кеше. Шуңа күрә теге ул татар кызы булып чыкты. Иң билгеле шәхес. Шуңа монда сөйләшер һәм бу темага әле кирип китер җирлекләр бик күп. Бу бер сөйләшү белән генә эчендә бушатып бетереп булмый. Ләкин ниндидер барыбер да азмы күпме бу өлкәдә күчеш бар кебек. Хәзерге яшьләр мин аларны әйтмим, аларның татар теле идеаль дип әйтмим. Алар татар теле әзрәк кенә сөйләм теле буларак. Шактый аксый да. Ләкин менә алар инде шушы стереотиптан китеп әкренләп татар теле ул менә гади кешенең атрибуты итеп кенә кабул итә башладылар кебек. Хәзерге яшьләр алар тортына ясыйлар, проектларга керәләр. Менә без утырабыз хәзер, мин татарча яшәмгә әзерләнә торган периодта төшерәбез без подкастны. Һәм монда яшь кызлар эшли безнең белән. Хаталы язалар инде. Язалар хаталы. Ләкин тырыша язалар. Ярар, 1-2 елдан соң
хатал язмаслар, сөйләшүләре дә артыр дип өметләнәсең дә, шуңа күрә алар тортына, алар телиләр, аларга бер шәйтми, чатта татарча гына сөйләшәбез дигән кагыйдә юк. Алар үзләре язалар шулай. Менә шуңа күрә бу сокландыра, сөендерә. Кайнатма. Айвас, ничек карыйсың син юрагуларга? Ышанмыйм. Ышанмыйсың юрагуларга? Юк, юрау дип инде монда бу дөрес аңлыйммы мин? Гадание. Әйе. Шул сүз, әйе. Бу нигездә тыелган әйбер. Минем өчен, минем принципларга нигездә. Әмма ниндидер бер шаяру итеп карасак, монда ният дигән сүз бар. Әгәр бер шаяру һәм шушы шаяруның ниятеннән чыгып эшләсәк, көлергә буладыр. Әйе. Ну, безнең монда рубрика подкастта. Без юрыйбыз. Һәм юрыйбыз без җырларда. Җырларны сөйлибез без әлбәттә Ями Music лейблыннан. Анда бит төрле төркемнәр, төрле җырчылар бар. Һәм синең өчен плейлист әзерләдем мин. Анда 5 җыр булачак. 5 җыр эчендән син сөйлисең берсен. Һәм без шул җырдан вакытны әйтәсең дә син тыңлап алачакбыз бер өлешне. Ниме? Һәм синнән сорау кирәк. Әйдә, җырларны әйтеп кара. Әйдә. Әдәпсез вайб Кайнар белән Адилә Әхмәтова. Ялгышлар Алия Нур белән, икенчесен әйтә алмыйм, исем атамасын дир авыр. Мин Кабат Азат Гилметдин, Ярамый Илгиз һәм Хис дигән җыр Элинаныкы. Син тыңлыйсыңмы бөтенләй Ями Music лейблыннан җырчыларын? Өлешчә, менә монда санап чыкканнар барысы белән дә таныштырып әйтәм. Мин өлешчә. Шулай гында ул киң кырлы лейбл дип саныйм мин аны бәрбер. Хәтта менә кем өчендер ул бик тар лейбл. Шулаймы? Менә кем өчендер ул гомумән альтернативщиклар дип кенә әйтергә мөмкин. Миңа ничектер аның теге бар мин кабул итә торган артистлары. Мин гомумән анда исемнәрендә белмәгән артистлар да бар. Ничә алар анда? Алар анда күпәйә. Күбәйде шуңа күрә мин ничектер кемнәрдән беләм, әмма махсус рәвештә Иде ошамаганнарын кем ошамый? Кем тыңламыйсың? Элина кем ул? Элина менә яңа юлдаш. Менә шуңа белмидер инде. Ярар, беренче әдәпсез вайб күбәле, Әдилә белән кем? Кайнар. Кайнар. Ярар, алар миңа таныш. Бу җырны ишеткән юк. Бу яңа альбомнан чөнки. Шуңа син белмисең, әдәпсез вайб. Әйе. Әдәпсез вайб. Ну кем тыңламыйсың син, менә кемне? Бардыр син менә кадгый рәвештә. Мин беләм менә усалны күп кеше менә теге шайтан кытыра диләр дә тыңламыйлар. Чыгып китәләр булганда. Менә мин күптән түгел туган көн булды Ями Musicның һәм мин беренче танышым, усал диләр дә бордылар киттеләр. Ә минем өчен мин усал дип киләм мин. Менә ике шундый аудитория бар. Бүленә Ями Musicта. Минем усалны да дип карасак в общеобразовательный целях тыңларга мөмкинмен. Фанат түгел. Һәм хәтта нидер теге искә дә төшерә алмыйм мин. Менә конкрет бер иҗат продуктынан, әйме? Исемнәрен һәм менә бу, беләсеңме, бүгенге көндә иҗат сөйләтеп бит, иҗат та бит күп дәрәҗәле. Әйме, мин хәтта җанатламыйча шул ук обложкасыннан гына, тышламасыннан гына инде бер фикер алырга мөмкинмен. Чөнки менә бүгенге көндә шын иҗатчылар, алар теге музыканың үзеннән чыгып, аның анонсына ук нидер бер иҗат яки калган әйбер. Тышлыкка намек итәләр инде тышта да. Әсәр булырга мөмкин. Шуңа усалны менә ул яктан андый иҗади алымын хөрмәтлим. Җырын һәм җыр формасын теге нәрсәләр искә төшерә алмыйм. Яхшы әдәпсез вайб. Беләсеңме, безнең әйтәм бит, мин теге юрау дип атадык мәле? Юрау рубрикасы. Юрау дип атамыйк без монда. Әйме, минем өчен ул юрау түгел. Минем өчен ул миңа шәхси яки алга таба бер күрәзәчелек булмасын. Бары тик бер юмор форматын атабыз без. Безнең шул теге татар радиосында эшләгәндә дә безнең бар шундый иртә беләнге рубрикада җырлар белән тәңгәл китерүләр. Монда юрау түгел нигездә, нидер камил бер ситуация килеп чыксын өчен. Әйдә. Әйдәгез була, әйме? Әдәпсез вайб. Бу нәрсә турында җыр булырга мөмкин? Белмим, мин тыңламаган. Син сойлап алдың специально син әдәпле кеше. Әдәпле кеше. Әйдә алса мондай бер ситуация модельләштерик. Монда әдәпсез юрау түгел, диалог килеп чыксын. Безгә билгеле бер интернет журналист, дигән аның ярткан бер сорау бар бит инде. Президент каршында, президент каршына чыксаң, син аңа нәрсә сорар идең, нинди сорау бирер идең? Нәрсә әйтерең? Бәлки сорау булмас. Нәрсә әйтерең? Әйдә шушы аналогияны күз алдына китерик. Айваз Садыров
Безнең Татарстан Республикасы рәисе каршында басып тора. Ул аңа нәрсә әйтер иде? Әдәпсез vibe. Әдәпсез. Так, секундочку. Секундын, минутын әйтәсезме? Әйе, 2 минут та 49 секунд. 1 минут та 13 секунд. 13 саны яратасың, еме? Баран дейді. Әйе, бар шундай. Так, 13 булды. Куябыз. Bana şimdi bir mesele olmuyor. Yarı әлі аңлайышлы жырламады. Мен шуңа сүйінем. Мен ансы барбыр комментарийлерді қолдырашақпын ул юлларына. Язып мы? Ну, менә бу Дилә жырлаган момент лекте. Димәк, менә шул сүзләрне әйтер идең син. Ахырдан яхшылап тагын яңадан тыңлыйсың инде бу сүзләрне. Менә хәзер каткач тыңлыйсы була инде. Вот шулай. Рәхмәт сиңа, Айбас, килгәнең өчен подкастка. Рәхмәт үзеңә. Подкасттан тышта шулай сөйләшкәлик. Чөнки подкаст ул барбыр фикерләрне ничектер әле әйтер алдыннан камералар каршында утырганлыктан, микрофонга сөйләгәнлектән бер үзеңә нидер фильтр ясыйсың, цензура ясыйсың. Ясадың име фильтр барбыр име? Монда барбыр сен уйламасаң да ясыйсың. Ул бит ясасаң дип, монда ясамчы сөйләп, син кеше каршында, монда фильтр кара. Син бит камерасыз да фильтр ясыйсың. Килешәсеңме мен белән? Менә кеше янына чыксаң, кеше гомумән ул шундый жан иясе, ул фильтр социумда яши ул чөнки. фильтр ясый. Әйе. Чөнки менә кеше шуңа күрә кеше дә инде ул. Син бит менә хайван бәлки фильтр ясамыйдыр. Хайван уйламый аның ахыры турында, хайван уйламый аның үзенең римеджен. Әйе. Ә син барыбер дә фильтрыңны булдырасың. Барыбер менә камера каршында синең фильтрың менә мондыйрак дәрәҗәдә, дусларың белән синең фильтрың мондый дәрәҗәдә, танышмаган кешеләр белән мондый дәрәҗәдә, бер синең фильтр ясамаган вакытың юк, хәтта син үзең белән сөйләшкәндә дә бер нидер бер фильтр ясыйсыңдыр. Шуңа күрә бу табигый. Шуны әйтәсем килә, камера каршында безнең әле бер фильтр булды, ләкин камерадан тыш ул фильтр иләге азрак киңрәк булачак. Рәхмәт чакырганга. Рәхмәт сиңа. Кайнатма.